Әкиятләр ул бик кызыклы жанр килеп чыкты минем өчен. Чөнки оллар өчен әкиятләрне без беренче тапкыр бастырабыз. Бу китап чынлап 12 яшьтән башлап балалар өчен һәм оллар өчен. Һәм чын барлыкта булмаган хәлләр аша без үзебезнең тормышны билгелибез һәм ул бик кызык икән. Һәм сезнең өчен дә бу китап безнең өчен кебек шундый бик зур вакыйга булып булсын әле. Әкият гомумән шундый үзенчәлекле әйбер булып чыкты ул. Менә бу әкиятләрне җыйганда, аларның бит инде ул әкиятләрнең төрле вариантлары бар. Ул кызык шундый, менә ул сюжет, мәсәлән, ул бик борынгы сюжеттер инде, ул каяндыр теге безнең иң борынгы чорда барлыкка килгән нәрсәнедер аңлаткан безнең өчен. Һәм еллар дәвамында заманнар үзгәрү белән сюжет үзе үзгәрмәсә дә әкият үзе ничектер үзгәрә барган. Һәм анда шул чорларның изе кала шикелле. Анда һәрбер рәсемнең үзенең сире дә бар әле. Мәсәлән, һәрбер рәсемнән икенчесенә күчә торган детальләр бар. Һәм текст ул турыдан-туры рәсем белән тәңгәл килми. Ни өчен? Чөнки иллюстрация ул теге, мәсәлән, чыршы дип әйтсәләр, чыршы булырга тиеш түгел инде. Ул ничектер үзенең өстәмә атмосферасына да, үзенең өстәмә комментарийларын бирергә тиеш. Шуңа күрә бу рәсемнәр дә алар бераз шундый өстәмә белем өстиләр. Здесь, конечно, я постаралась прочувствовать каждую сказку и, наверное, по-своему, на свой взгляд, как я представляю, изобразить. Вы смотрели еще, не смотрели книжку? Сиңа ничә яшьмә турын? Ничә яшь? 6. Укый беләсеңме? Кем өйрәтте? Мин үзем. Молодец. Если удобнее карандаш, можно. Наверное, удобнее ручкой, что ли. Классно.